Татарның театры бик батыр бит инде, бик көчле бит инде. Бик борынгыдан килә инде ул. Шуннан соң без менә хәзер ел саен җиткәнебез бардыр. Сәйяр дигән балалар театры фестивальләре уздырабыз инде, ике журнал белән, Сәхнә һәм Салават күпере белән. Һәм бер дә тик торасы килми. Балалар белән һәрвакыт элемтәдә буласы килә, аларны үсендерәсе, канатландырасы килә. Әйткәнемчә, сәхнәгә менә 15 ел, ә Салават күперенең чыга башлавына 30 ел була, берничә елдан. Әле мондагы кайбер әниләр Салават күперен укып үскәннәрдер, үскәннәрдер дә. Менә берничә буын тәрбияләнде. Бу журналларның тиражлары бик зур. Салават күперенең тиражы 10 000. Мондый тираж безнең Татарстанда юк хәзер. Ул беренче урында тора. Сәхнәнең шулай ук сайты бик әйбәт эшләп килә. Менә шундый тарихи көннәр уңаеннан бер ай эчендә генә шигырь, иң оста шигырь укучы дигән бәйге игълан иткән идек. Татарстанның бөтен төбәкләреннән бик күп балалардан видеоязма.